Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга койбер темалар турында. Россия җитештерүчеләре казылык һәм сосиска бәяләренең 20%-ка кадәр артачагы хакында җиткерде. Мондый кискен үзгәрешнең сәбәбе нидә? Үзбәкстанда республика президентын сайлаулар узачак, шул уңайдан 3 елда вакытлыча сайлау комиссияләре эшләячәк. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшаучы 135 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шулда узган тәүлектә коронавирусның тагын 25 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 22 октябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 29239 очрагы билгеле. Аларның 24478 терелгән, 80-е узган тәүлектә. Россия җитештерүчеләре казылык һәм сосиска бәяләренең 20%-ка кадәр артачагы хакында җиткерде. Мондый кискен үзгәрешнең сәбәбен алар чимал, упаковка, юучы әйберләргә хакларның артуы һәм башка сәбәпләр белән бәйли. Моннан тыш йомырка, кыяр, помидор бәяләре дә күзгә күренеп артты. Безнең иҗат төркеме сәүдә үзәкләренә чыкты. Эшмәкәр Диләрә Вәлиәхмәтова бизнес белән 20 елдан артык шөгыльләнә. Киштәләрдә күбрәк печеньелар һәм икмәк. Сәүдәгәр әйтүенчә, азык-төлек бәяләре атна сайын үзгәреп тора. Бәяне эшмәкәрләр куймый, бу мәҗбүри чара. Продукция белән тәэмин итүчеләр соңгы вакытта үзләре бәяләрне кинәт күтәргәннәр. Бәяләр артты. Кайбер печеньеләргә даже 20% бәяләр артты. Менә 3-4 запас соңгы һәр вакыт бәяләр артып килә. Без бит налог түлибез, аренда түлибез. Безнең бит барсы да арта. Электричество белән бу юлы бик тоже артты түләдек. Кибетләрдә сөт, йомырка, кыяр, помидор хакларының да артуы күзәтелә. Әгәр дә августта 1 килограмм кыярны 30 сумга алып булса, хәзер аның бәясе 7 тапкырга күбрәк. У нас наоборот, лук подешевел, был 25 рублей, сейчас мы продаем большим мешком по 20 рублей. Репчатый лук. Картошка у нас 37 рублей. Если большим мешком брать, 36 рублей. Бәяләрне арттырачаклары хакында ит җитештерүчеләр дә белдерде. Сыер һәм дуңгыз итләре 10-20%-ка, тавык ите 7%-ка артыр дип көтелә. Шулай кара бодай, каймак, сыр, он, дөге һәм макароннарга да бәяләр бераз күтәреләчәк. Бүтән нәрсәгә невозможно, зарплаты и пенсии такие же остались. Ну как можно так повышать бесконечно? Нам тяжело, пенсионерам, очень тяжело. Так что желательно, чтобы наше правительство, наше государство и мир подумал все-таки о нас, о пенсионерах, о молодых вот. Азык-төлеккә бәяләрнең артуын төптән эзләргә кирәк. Президент Владимир Путин Россия Федерациясе хөкүмәт әгъзалары белән үткәргән онлайн киңәшмәдә энергия ресурслары һәм газ бәяләре артуы мәсьәләсен кузгатты. Әйтик, ел башыннан газ бәясе 3 тапкырга, күмер 3-4 тапкырга арткан. Бу җитештерүчеләр дә бәяләрен бермә-бер күтәрәчәкләр дигән сүз. Шундый ук чылбыр буенча башка эшкуарлар да хакларын арттыра. Нәтиҗәдә кискен үзгәрешләр гади халык кесәсендә чагыла. Поэтому нужно не только проанализировать, что будет происходить в ближайшее время, нужно и представить комплекс мер, которые бы, безусловно, обеспечили интересы наших сельхозпроизводителей и, соответственно, сдерживали бы рост цен и на продовольствие. Ит продукциясын җитештерүче берничә зур компания алдагы атналарда бәяләрне арттырулары хакында белдерделәр инде. Авыл хуҗалыгы министрлыгы исә килеп чыккан ситуацияны хәл итү өчен чаралар күрергә вәгъдә итә. Лилия Хәбибҗанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. 24 октябрьдә Үзбәкстанда республика президентын сайлаулар узачак. 14 октябрьдан 20-сенә кадәр шул исәптән күчмә сайлау комиссияләре ярдәмендә Чаллыда да сайлаулар уздырыла. Калган сайлаулардан айырмалы буларак быел тавыш бирү Үзбәкстан Республикасы сайлау кодексына кертелгән үзгәрешләр һәм өстәмәләрне исәпкә алып узачак. Үзбәкстанда сайлаулар 24 октябрьдә узачак һәм ул быел үзгәрешләр һәм өстәмәләрне исәпкә алып узачак. Әйтик, чит илдә вакытлыча яки даими яшәүче Үзбәкстанның бәлик булганы барлык кешеләре консуллык исәбендә булу-булмавына карамастан сайлаучылар исемлегенә кертелергә мөмкин. Искәртеп узабыз, элегрәк сайлауларда чит ил дәүләтләре консуллыгында исәптә торучы үзбәкстанлылар гына тавыш бирә алган. Досрочное голосование у нас это сегодня первый день началось, и оно будет продолжаться до 20 октября. И у нас определены более 75 мест досрочного голосования. У нас выборы будут проходить не только здесь, в Республике Татарстан, также будут проходить и в Башкортостане, Самарской области, Оренбургских областях. И первый у нас досрочное голосование здесь. Шолда сайлау участоклары иртәнге сәгать 8-дә шәһәрнең берничә өлешендә ачылды. Тавыш бирү өчен майданчыкларның берсе 1-06 йортына урнашкан.
Потому что мы свой выбор должен делать, надо, кому мы выбираем, кому мы доверяем. А за это сегодня пораньше приехали, у нас еще работа есть, работу тоже надо пропускать. Мы свой выбор делали сегодня. Надеюсь, будущее будет хорошо Узбекистану. Я вот в России работаю, поэтому пришел. Я постоянно участвую, где в Узбекистане, у нас родине, да? Вот так. Өзбекстан гражданлары үшін күшме сайлау комиссиялары эшләде. До обеда будет организована, то есть с утра с 8 часов до 12 часов будет организована работа выездной комиссии, и потом стационарно уже с 13 часов до 20 часов будет организована работа стационарно. Шолда 1000-нан артык Өзбекстан гражданлары яши, негізде олар студентлар һәм хезмәт мигрантлары. Сайлауларның нәтиҗәләре төп тавыш бирү көне 24 октябрьдан соң билгеле булачак. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. 25-28 октябрь күннәрендә Китап радиосы Казан-Уфа-Казан автомарафоны үткәрә. Яшел брендлы автобус Мамады, Шолабуга, Шоллы, Минзәлә, Актаныш, Азнакай, Әлмәт һәм Башкортстан шәһәрләрендә булачак. Максаты татар мәдәниятен, традицион музыка сәнгатен популярлаштыру, башкорт һәм татар халыгара арасында 1000 еллык милли мәдәни алмашуны үстерү. 25 октябрь көннең 2нче яртысында марафонда катнашучылар Шоллыга киләчәк. Очрашу Абдулла Тукай һәйкәле янында узачак. Шорда шәһәрнең популяр артистлары Ринас Әхмәтов һәм Илсияр Зарипова чыгыш ясаячак. Танылган шагыйрьләрнең шигырьләре яңгырлаячак. Иммунитетны ныгытырга вакыт елның бу чорында витаминнар аеруча кирәк. Салкын һава торышы эпидемия шартлары тотрыклы рәвештә киеренкле. Иммунитетны сакларга ерак көнчыгыш балык деликатеслары ярдәм итәчәк. Камчатка ярларыннан уылды һәм балык сату күргәзмәсе Шаллы халкын тәмле һәм яңа продукция белән сөендерүен дәвам итә. Сыйфатлы диңгез ризыкларын Green сәүдә үзәге янында сатып алырга мөмкин. Чавычы, палтус, акбалык, корюшка, кызыл уылдык, ярминкәдә ни генә күрмәсең, диңгез деликатесларының зур исемлеге шәһәрдәшләрдә барысында татып карау теләге уята. Ну и, конечно же, царицу лососевых чавычу. Всеми любимую. У нее очень нежное мясо. Смотрите, как она лосится. Это натуральный рыбий жир. Омега-3, омега-6. Буквально 1-2 бутербродика организм насыщается 7 аминокислотами. Хәтта иң таләпчән сатып алучыларында чавычы һәм ак балыкның тәме битараф калдырмаячак. Өстәвенә әлеге деликатеслар организмны витаминнар, микроэлементлар, омега-3 һәм омега-6 белән тулыландырачак. Шулай ук чаллар кызык улдык та сатып ала алалар һәм булар барысы да арзан бәяләрдән. Такую рыбу, как чавыча, нельзя не любить. Кстати, белорыбица тоже очень вкусная. Мы уже здесь, они приезжают не первый год, и не первый год берем. Взяла белугу, которую я знаю 50 лет. Мне она нравится, из-за этого ее взяла. От родителей поступил заказ. Увидели рекламу, захотелось рыбы копченой, страсть как. Поэтому и послали меня взять икры и рыбы. Семья довольно большая, так что быстро разойдется. Камчатка ярларынан иң тәмле диңгез деликатесларын Green сәүдә үзәге артында 23 октябрьгә кадәр сатып алырга мөмкин. Әбі сезнең исегезгә төшерәбез. Вакцина авыру юктырудан яки авыруның катлануыннан качуның бердән-бер ышанычлы ысулы. Прививка ясатырга ашыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Бу сезгә ишеткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-мин булыгыз. С 18 по 23 октября свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. Улица УТЦ Грин, остановка Глобус.